Qadrli janoat, bugun men bek mamnun bo'lib o'tiraman. Chunki millat deb сөйләшүчеләр ko'p. Til deb борчылучылар да аз түгел. Ләкин нәрсәдер эшләүчеләр шуның өчен кызганычка каршы күп түгел. Менә без бүген күрәбез Актаныш районы гамил абзал көннәре. Ник безнең башка районнарда юкмы әллә язучылар шундый? Шагыйрьләр юкмы әллә? Ник аларда юк шушындый көннәр? Менә шушы көннәрдә безнең балалар телне үзләштерәләр. Телне ярата башлыйлар. Алар конкурста катнашса, инде аңа ябешә мишәләр идеш. Татар теленә. Шуңа күрә менә бу районның җитәкчесе Ингел Навакулы менә бу эш жан җимешләре. Жан җимешләре. Менә без янә утырабыз, ул утыра. Менә бу егеттән бит Ингел Хайдар бий кичеп чыгады. Ишеттегез инде егет. Менә бусыннан бит Айрат Арсланов чыгады. Әле вакыт әйтә. Өстәрә укырга безнең уку йортлары бармы соң? Аларны тагын да үстерер өчен. Менә ни җитмибез. Менә ни җитмибез. Бүген әйтәм бит, шул кадәр шатланып утырам. Менә бу конкурсларда, ул республика буенча да. Илһам өчен мин үз вакытында Ингел Навакулга рәхмәт әйтәм. Менә төбәк-ара олимпиадалар булды Тинчурин театрында. Аннары булды Муса Җәйлегә башкарткан конкурслар. Шулай ук бөтен Россиядән. Менә шунда тел саклана. Тел саклана. Тел милләтне милләт итә торган әйбәт. Ленин үз вакытында әйткән, анда милләт булыр өчен уртак территория кирәк, уртак экономика кирәк, уртак мәдәният кирәк. Булар һәрберсен бик уртак була алмый. Ул башка милләтләр белән уртак. Дин дә бик зур роль уйнай безнең милләтне саклап калуда. Бигрәк тә Татарстаннан читтә диннең роле гаять зур милләтне саклар өчен. Ләкин ислам дине, ул ислам дине, ул йөзләгән милләтнең дине. Татар теле, ул бары татарның теле. Ул безнең генә изге телебез. Без аны сакламасак, аны беркем дә сакламаячак. Шуңа күрә без бөтен көчебезне, бу телне, безнең изге туган телебезне саклар өчен куярга кирәк. Һәм шул минем әйткән, мин аны Марат Латышка да әйтәчәм. Ни өчен башка районнарда безнең бу эш эшләмәй? Шуңа күрә рәхмәт. Менә шагыйрьләр бит алар бер яктан күктән төшә, шагыйрь булып булмый укытып кына. Ләкин аларны үстерер өчен нинди чаралар кирәк? Менә Актанышта плеяда язучылар, шагыйрьләр. Ул бит менә шул үстергәннән килә. Рәхмәт бөтенегезгә дә. Рәхмәт. Tamam Markabat hayırlı günler hemmegizge de. Bik matur kişe, bik matur tamaşa itirak irak. Hatta inlerimizin yazı kırışları bitmedi, yangırıyor ve şeşi bitirip bilmedi. Eysen geytem, şeşi üstü olsa olsun meytem, bik soğuklış değil meytem. Mındı cimişlerini biz ayşan görürük dağın. Şuna göre bizim için bu bik mühim şara. Eğer de biz mene dürüstten de şulay itip ana onday şaralar ötkürmesek, ol balalar sәләтләрен кайда бирерләр булайдан әйткәндә. Шуңа күрә минем һәр бер аламны үземнән дә күзлегемне үткәрәсем килә, күрәсем килә. Әлбәттә, аларның талантлар барлыкка килмәс, аларның әдипләре, укытучылары, остазлары булмаса. Безгә вокал буенча кайтып Джон Мусин, сезләрне берәсе Татарстанның, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Робсон Мусин, Джон Мусин
2 малайы белән сәнгать мәктәбендә эшлиләр. Актриский ул чыгарды, Артур Исламовны бүген татар дөньясында Артур Исламовны белмәгән кеше юктыр. Джон Мусин ясаданы беренче чиратта җырчы буларак, вокалист буларак. Аннан соң аларның балалары үсеп килә. Менә Илмир җырлады бит, алында гына укый. Менә уйнашыны белән әйттем, менә сөйләштем дә, әйләм әйтәм, синнән Хайдар Бигеш чыга бит, әйдән нигә җибәрәйек сине консерваторийга җибәрәйек. Дөрестән дә сәләт бар балада. Аны үстерү өчен без аларга ярдәм итәргә кирәк. Ралиев, безнең зур сөенешебез бар. Илфак Мирзаевич безнең арада. Илфак Мирзаевичның җимеше шулай, Ралиев, улары белән шөгыльләнде, 1 ел эчендә ясады уларны, кстати. Шуңа күрә әле менә шундый остазлар булганда, менә шундый җимешләр булганда, ул сүнмәясәк, безнең йолдызларыбыз һәр жанр буенча да киләчәктә дә чыгып торачак дип без чын күңелдән сөенәбез дә. Һәм инде ваклап, дөрестән дә мин башлаганда да әйттем, безнең максатыбыз бөтен дөнья татар иленә күрсәтәсебез килә, үзебезне штаб бар Актаныш районы, республиканың иң кече ашында кайсыдыр ки, анда 99% татар яши. Анда бар гуманитар гимназия, сәләтле балалар өчен кайсыдыр ки, аның миссиясе шулай ук татар дөньясына шәхесләр бирү. Шул күздәктән менә гимназияны да уку йортында безнең бөтен дөнья татарларына җиткерәсебез килә. Бүген интан зур кабат рәхмәтләремне әйтәсем килә минем килгәнегез өчен. Әле республикабыз районнары гына түгел, шул ук бит Удьян өлкәсеннән килгәннәр, Комсомол районынан, Чувашстанның, Батыр районынан килгәннәр, бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә тагын кайткач җиткерегез, обязательно киләсе елга да мондый зур май аенда безнең чара булачак. Тагы да зуррак баштапта без аны үткәребез. Шуңа күрә һәрбер үзен күрсәтергә теләгән бала монда үзен көчен сынап карасын иде һәм чыгыш ясап карасын иде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт һәм әлбәттә балалар, сезнең өчен менә кайчан әле шушы кадәр мәртәбәле язучыларны, шагыйрьләрне күрергә идегез. Ләбиб Диран әйтте, минем укытучым язучы белән бергә укыган өчен, шагыйрь белән бергә укыган өчен мин шул юлдан киттем дип. Сез инде күпме шәхесләр белән очрашасыз монда, күпме шагыйрьләр кайткан, күпме мәртәбәле шагыйрәләребез биредә катнаша. Кулларын тотып карайсыз, аларның сезнең шигырьләрегезне сөйләп карайсыз аларга. Кайчан кемгә тия бу дәрәҗә? Шулай булгач, бүгенге очрашудан да әле безнең күп кенә балаларыбыз шушы юнәлештә сайлаячак. Данил абый дөрес әйтеп китте, менә монда безнең бәйләүче балаларыбыз утыра. Динар шәйхләр, Айгөлләр, Ядиловалар, анда безнең Лилияләр биредә утыра. Менә алар исемнән Динар шәйх чыгыш ясады. Дөрестән дә алар даими рәвештә безнең белән шушы мәктәп белән берлектә, менә алар артыннан безгә бер плеяда җибәрергә кирәк татар дөньясына һәм ышанып калам, бүгенге очрашудан соң да алар тәмамлыкка киләчәк. Бик зур рәхмәт һәммәгезгә дә, сау-саламат булыйк, һәммәбез дә бергә матур киләчәктә иҗат җимешләрен татып яшәргә язсын.